Ташландык. Дик һәм Бетина. Питерсон ханым, Сәлам, Рамон. Хәлләр ничек? начар түгел. Өстәлдәге төргәкне ал. Кая җибәрәсез? Карлы якларга, Рамон. Алсу төскә күчтегезме? Әйе. Бүген минем кәефем күтәренке. Киләсе төргәкне пәнҗешәмбе җибәрермен. Яхшы, күрешербез. Рәхмәт, Рамон. Рамон, кая? Монда түгел. Син кайда? Менә син минем. Яхшы. Онегин, мин яшереп тормам. Мин Татьянаны үлеп яратам. Питерсон, Питерсон. Питерсон, гафу итегез, кул куегыз. Рәхмәт, ковбой әфәнде. Әйеме? Әйе. Сау бул, Зурус. Сөеклем, бу кемнән? Хатынымнан.